Саумағыз. Башқұртыстан юлдаш телевидениеһында юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сығарылышта. Әр соқордың хужаһы бар. Үфілі яшәүсіге юлдағы соқор үшін 200 000 сум ақша түленді. Ауырғазы районында юл қазағында зыян көрүүсіге ярдам итергә теләгән 2 кеше тапалды. Башкалабыздағы Салат Юлаев проспекты 4 километрға ұзынайтыла. Ошы һәм башқа язмаларды тап хәзер қарағыз. 16 февраль кесінде ғадәти болмаған юл транспорты вақиғаға тіркелі. Учалы районында Иманғол һәм Базарғол ауылдары арасындағы трассаның 10 сақырымында ат санаһында китеп барған 51 яшьлек ир Дәу Нексия машинаһына юл бирмәй. Сана һәм тимер ат бәрелеше. Өдемтәлә дилбегә тоткан ир дәваханага озатыла, ә уның эргәһендәге 55 яшьлек ир вақиға урынында ук бирә. Ат зыян күрмәгән. Юл казаһының сәбәпләре асыклана. Балтас районында Бурай Иске Балтас Куйыда юлының 37 сақырымында яулы тапала. Лада Гранта машинаһы менән идара иткән 22 яшьлек егет төбәктә яшәгән 33 яшьлек ирне бәрдерә. Табиптар килеп еткәнсә яуленең гомере өҙөлә. Асыклануынса, юл яктыртылмаган, ә яуленең киемендә яктыртыусы саралар булмаган. Хукук органдары тикшерү эшләрен дәвам итә. Үлем менән тамамланган тагы бер юл казаһы 16 февральдә Ауырғазы районында теркәлә. Сама менән таңгы 4-тәрдә Өфө-Ырымбур юлының 61 сақырымында Түбәнге Новгород өлкәһенән килгән 43 яшьлек ир газ йөк машинаһында уң якта туктаган КАМАЗга барып бәрелә һәм һәлак була. Ярдәм итергә теләп Лада Гранта водителе авария урынында туктай. Әмма машинанан сыгып барган 2 пассажирды Peugeot автомобиле тапай. Улар төрле тән ярәхәттәре ала. Машина менән Ырымбурдан килгән 46 яшьлек ир идара иткән. Башкортостанда каршы һыдатка сыккан водитель һәлак була. Авария 12 февральдә теркәлде. Өфө-Иньяр Белорет юлында 2 автомобиль бәрелеше. 14 модель ВАЗ менән Өфөнән 47 яшьлек ир идара итә. ВАЗ 21099 руль артында 32 яшьлек кырмыскалы кешеһе була. Хэтчбек водителе алынган тән ярәхәтләреннән авария урынында дөнья куя. Икенче водитель һәм уның катыны имгәнә. Улар дәваханага озатыла. Машиналағы яшь ярымлык сабый зыян күрмәй. Ул балалар креслоһында ултырган. Юл транспорт вакыйгаһына килтергән сәбәптәр асыклана. Тәүге мәгълүматлар буенча 14 модель ВАЗ машинаһы водителенең каршы һыдатка сыгуы билдәле. 16 февраль төнендә Өфөлә Ульяновтар урамында иферек водитель катнашлыгында авария теркәлә. Якынса мәгълүматларга караганда Дәу Нексияга ултырган 31 яшьлек ир руль менән идара итә алмай һәм агаска килеп бәрелә. Ул төрле тән ярәхәтләре ала. Агаста зыян күрә, әмма аумай. Башкалабызда Өфө-Арена эргәһендә 5 автомобиль зыян күрә. 3 кеше ярәхәтләнә. Ford Focus'ка ултырган 33 яшьлек ир Ибраһимов бульвары юнәлешендә хәрәкәт итә һәм рөхсәт ителмәгән урында борылыш яһаган Peugeot 407 машинаһына килеп бәрелә. Унан һуң Ford шулай ук тиешле урында юл аша сыгып барган 42 яшьлек яулене тапай һәм парковкала торган Kia Ceed, Nissan Prima һәм Toyota RAV4 автомобильләренә килеп төкелә. Яулелә Peugeot водителе аварияның сәбәпсеһе ярдәм һорап табибларга мөрәҗәгать иткән. Ford водителенең таныклыгы булмавы асыкланган. 12 февральдә Өфөлә Әхмәтов һәм летчиктар урамы киселешендә 2 Лада катнашлыгында авария була. 15 модель Лада водителе светофордың кызыл төсенә юл аша сыгырга була. Был вакытта уга яшел төстәге Лада килеп бәрелә. Беренче водитель зыян күрә, әмма медицина тикшеренүе үтүдән баш тарта. 13 февральдә Пугачев урамында 3 автомобиль катнашлыгында авария теркәлә. ПАЗ автобусы водителе телефон менән артык нык мавыгып китә һәм светофорда яшел ут януын көтеп торган Infiniti автомобиленә килеп бәрелә. Зыян күрүчеләр юк. Вакыйга сәбәпләре асыклана. Өфө моторлар эшләү берекмәһенең завод менән идара итү бинаһы каршыһындагы булган җир асты юл үткәргесе яна автоинспекторларның оператив хәбәрләре арасында. 15 февральдә Сельская Богородская урамында 50 яшьлек ир Ford Focus машинаһы астына эләгә. Яулы рөхсәт ителмәгән урында юл аша сыгып барган була. Имгәнгән ир авария урынында ук ян бирә. Урам аша ер астыннан сыгу мөмкинлеге булуга карамастан күптәр юл буйлап йөгерә. Еш кына тәгәрмәс астына калып һәлак була. Тагы бер яулы язмышын һынап карарга һәм транспорт агымы көчле булган урында юл аша сыгырга карар итә. Авария Тоннель интернациональ урамдары киселешендә иртәнге сәгатьләрдә теркәлә. Газель микроавтобусы менән идара иткән 59 яшьлек водитель юл аша сыгып барган ирне бәрдерә. Яулы дәваханага озатыла. Автобус водителе һуңгы 2 елда 260 тапкыр административ яуаплылыкка тарттырылган. Был авариянан һуң уның түләнмәгән 7 штрафы булуы асыкланган. Штрафтарды һуңлап түләү өчен 2014 елда ул 59 тапкыр яуапка тарттырылган. 52 мәртәбә уның бурычлары 2 тапкырга арттырылган. 15 тәүлеккә кулга алынган булган. Рәсәйдә автомобильләрне техник күзәтү кагыйдәләре үзгәрде. Бұл туралагы мәгълүмат хокукый порталда сыкты. Хәзер руль күрсәткескә етешерлектәр булмаска тиеш. Завод куйган тәдирә тазарткычларга һәм тәдирә юлырткычларга демонтаж эшләү тыела. Автомобильгә бер төрле протекторлы тәгәрмәстәр куелуы мотлак.
Машинала авария билдәһе аптечка һәм янгын һүндергес булуы шарт. Хәтерегезгә төшерәбез. Яңа кагыйдәләр 2017 елның адагыннан каралды. Өфөлә Салават Юлаев проспектында автомобильдә ут ялмай. Видео язманан күренүенчә Логан машинаһының мотор бүлегендә ут сыга. Транспорт эргәһендә янгын һүндергес тоткан кешеләр йыелып китә. Янгын сәбәпләре билдәһез. Зыян күрүчеләр һәм һәлак булучылар хакында мәгълүмат юк. Бундай вакыйгалар еш кына капот астындагы киңлекте йылыту яки электрдагы проблемалар менән бәйле. 13 февральдә йөрүдән сауда үзәге эргәһендәге парковкала торган Mercedes яна башлай. Вакыйга урынына тиз арада янгын һүндерүчеләр килеп итә. Ут һүндерелә. Шулай да машинаның алгы өлеше зыян күрә. Казаланучы кешеләр юк. Бундай вакыйгаларда ничек искәртергә? Машинала ут сыгып киткән нимә эшләргә? Бұл хорозлар менән без янгынга каршы федераль хезмәткә мөрәҗәгать иттек. Автомобильдә ут сыгу сәбәпләре бернисә: ягулык системаһы яки электр системаһындагы җитешсезлекләр. Шулай ук бигрәк тә кышкы сырда двигательдә төрле япмалар белән ябу да янгынга юл аса. Салонда бензин яки кызынган электр сымы еҫе һиҙелә икән, шундук техник хезмәтләндерү үзәгенә мөрәҗәгать итергә кәрәк. Өфөлә кыйммәтле ситил машиналарын кыуып алып китү осрактары асыкланды. Гаепләнүчеләр вакыйга урынында тотылды. Хукук һаклау органнарына 3 кеше мөрәҗәгать итә. Бер үк төрле маркалы машиналар югалган була. Урланган машиналарны ситкә ебәрергә планлаштырган җинаятьчеләргә оператив хезмәткәрләр быгау кидерде. Тинтеү вакытында гаепләнүчеләрдән радиостанциялар һәм машинаны кыуып алып китү өчен кулланылган корылмалар тартып алынды. Кулга алынучыларның берничә җинаять эпизодында катнашкан булуы ихтимал. Якынса мәгълүматкә ярашлы бурдар автомобиль салонына махсус автосканер ярдәмендә үтеп ингән. Артабан урланган машина гараждарда яшерелгән. Тәфтишчеләр фаразлавынча җинаяттә гаепләнүчеләр уларны ялган документлар буенча интернет аша куртымга алган. Яман уйлы кешеләр еш кына махсус корылма ярдәмендә автомобильдең аскысын трансляциялagан электрон кодты сканерлай. Был машинаны асканда яки бикләнгәндә эшләнә. Артабан барһылай ябай. Алынган код менән машина асыла һәм ул кыуып алып кителә. Ошондай ысул менән Өфөлә кулга алынган автомобиль урлаучылар бер үк маркалы үз тимер атка ия була. Улар өчен ялган дәүләт номерлар әзерләнә. Ошондай ук модельдәге машинаның номер күсермәһе юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясы посттарын еңел генә үтеп китергә мөмкинлек бирә. Шикте булдырмай. Как часто вы с нечестными машинами дело имеете? Да ну как часто? По возможности. Урланган ситил машинаһы һатуга әзерләнә. Транспорт сараһына ялган паспорт эшләнә. Автомобиль кузовындагы номерлар махсус рәвештә янселә. Уларны машинаны теркәү мәлендә инспекторлар гына билдәләй ала. Әмма еш кына һатучы, һатып алучы менән бергә машинаны исәпкә куярга барудан баш тарта. Куып алып кителгән автомобиль һатып алган кеше аксаһынан гына түгел, алынган тимер атынан да колак кага. Өфөлә бер ир юлдагы сокор аркаһында булган авария өчен муниципалитеттан 200 мең сум самаһы акса алуга иреште. Материалдар буенча тәгәрмәс сокорга төшеп ултыра. Инспектор вакыйга урынында акт төзүй һәм озынлыгы 1 метр, киңлеге 2 см, тәрәнлеге 11 см булган сокор булуын теркәй. Дәүләт стандарты буенча юлдагы сокырларның озынлыгы 15, киңлеге 60, тәрәнлеге 5 см-дан артмаска тиеш. Әгәр юлдардың һәм урамнарның торышы ГОСТ талаптарына ял бирмәй икән, унда вакытлыса хәрәкәтте сикләү индерелергә тиеш. Ә был үтәлмәгән. Автомобильгә килтерелгән зыян күләмен билдәләү өчен экспертиза үткәрелә. Һөҗүмтәлә Өфөнең Орджоникидзе район суды каза күрүчегә ошо ук районның төзекләндерү идаралыгыннан 200 мең сум акча түләтте. Машинаны ремонтлауга киткән 175 мең, экспертиза өчен түләнгән 15 мең, почта сыгымдары һәм юридик хезмәтләндерү өчен сарыф ителгән акчалар бу сумманы тәшкил итә. Башкортостанда түләүле 5 юл барлыкка килә. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы буенча дәүләт комитеты рәисе Тимур Мөхәммәтьянов ошо турыда белдерде. Якын арала Стәрлетамак, Магнитогорск, Нефтекама һәм Бөрүне урап үткән һәм Европа көнбайыш Кытай транспорт маршрутының республика участкаһы кебек түләүле юлдар эшләү инфраструктура проекттары тормышка ашырыла. Иң зур проект Өфөнән сыгыудың көнсыгыш юлы. Уны өфөлеләр түземһезлек менән көтә. Әле Өфө елга астыннан үтәсәк тоннель 34 миллиард сумга баһалана. 2022 елга тоннель, күпер, М5 трассаһына илткән һәм киләсәктә М5 һәм М7 федераль трассаларын тоташтырган юл төзелешен тамамлау планлаштырыла. Бундай кыйммәтле һәм зур проектларны тормышка ашыру федераль үзәк ярдәмендә аткарыла, диде Тимур Мөхәммәтьянов. Ә бына Өфө калаһы властьлары зур магистральләрнең береһен зурайтырга карар итте. Кала мэрияһы яңа юл һалу өчен ерләрдә алу процедураһын башланы. Салават Юлаев проспекты Сипайлова юнәлешендә Маршал Жуков урамынан Сельская Богородская урамына тиклем озынайтыла. Хәтерегезгә төшерәбез, проект буенча Баязит Бикбай, Ватутин һәм Сельская Богородская урамдарында 2 катлы транспорт юллары барлыкка киләсәк. Яңа юлдың озынлыгы 4,2 километр.
Патруль автомобиле елына 150 000 сақрымдан ашу юл үтә. Без ышаныслы машиналарды хайлайбыз. Peugeot Citroen брендына ышаныс белдерәбез. Автомобиль Таң автокомпанияһы Башкортостандагы Peugeot һәм Citroen автомобильләренең рәсми дилеры тарафынан бирелде. Новый Peugeot 3008 – самый ожидаемый кроссовер и обладатель титула «Автомобиль года 2017». Автомобили в наличии в салоне Танавто по специальной цене. Микрон. Большой выбор автогаджетов на любой вкус. Скажи на кассе кодовое слово «Дорожный патруль» и получи выгоду 10%. Все подробности на сайте micronnet.ru. Только в Центре китайской медицины «Золотой дракон» ведут прием китайские доктора. Диагностика по пульсу, точечный массаж, иглотерапия, кровопускание. Менделеева, 229. Телефон для записи 286 03 03. Видео язмаларыгызды бәйләнештә селтәрендәге безнең төркемгә яки электрон почтага патрол уралгана кроликуфа.ру адресы буенча җибәрә аласыз. Юл патруле тапшыруын әзерләгән команда һәргә уңышлар теләй. Автомобильләрегез һынатмаһын, юлдарыгыз һәр сак асык булсын.